Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайтсин алга таба кайбер темалар турында. Подсолнухта яшәүчеләр Кабат Россия тикшерү комитетына мөрәҗәгать иттеләр. Моның сәбәбе нидә? Шолда икенче коры фонтан барлыкка киләчәк. Ул кайда урнашачак? Республиканың 9 районы арасында иң яхшылары. Шолда Автоледи 2021 конкурсының зона этабы узды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 53 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 30 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23876 очрагы теркәлде. Аларның 21205 терелгән 40 узган тәүлектә. Подсолнухта яшәүчеләр Кабат Россия тикшерү комитетына мөрәҗәгать иттеләр. Авыл халкы юл төзелеше башлануга сөенә генә башлауга эшләрне туктаттылар да. Бистәдә яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, эшчеләр объекттан 2 атна элек киткән. Юлны тапшыруның планлаштырылган датасына кадәр 1 ай вакыт калып бара. Бирдә яшәүчеләр төзүчеләр юлны вакытында эшләп өлгермәс дип борчылам. Димәк, көз көне алар кабат саз йөреп йөриячәк. Тулырак калдагы материалда. Юл төзү өчен җирле халык ни генә эшләмәде. Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать итте, Владимир Путин өчен видео яздырды. Шулай ук көн саен Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкинга хат юллады. Һәм менә аларның проблемаларына игътибар иттеләр. Эшләр башланды, әмма бу эшләр озак дәвам итмәде. Видно же, они вообще ничего не делают. Вообще не видно, чтобы какое-то движение здесь проходило. Но я тоже думаю, не успеют. Машину разбиваем, ездим. По грязи, еле-еле, постоянно застреваем. Эта весна вообще очень была жесткая для нас. Такая, застревали часто. Будем по грязи ездить, по земле, застревать, как обычно. Подвеска убивается, потом резина рвется. Резина сейчас очень, кто как может, застреваем обычно. И друг другу помогаем, вытаскиваем. Берничә ай элек авыл халыкның проблемасы турында белгәч, Александр Бастрыкин үткәрелгән тикшерү гамәлләре турында доклад таләп итте. Чөнки Тукай районы хакимияте ваемсызлыкта гаепләнә. Алар исә үз чиратында эш барышыннан да, чыннан да проблемалар килеп чыгуын, ләкин алар подрядчы белән бәйле булуын аңлатты. В связи с повышенным сезонным спросом на инертные материалы, применяемые в дорожном строительстве, имеются сложности с закупкой и поставкой этих материалов, в частности щебня из уральских регионов. Наложились и проблемы с задержкой поставок железнодорожным транспортом в результате корректировок рейсов, связанных с недавним аварийным случаем на Транссибирской магистрали. Рафаил Ихтисамов шулай ук төзелеш эшләре дәвам итә дип билгеләп үтте. Хәзерге вакытта подрядчы оешма электр һәм газ белән тәэмин итү челтәрләре буенча эшләр башкара. Шулай ук җир асты коммуникацияләрен инженерлык ягыннан яклау буенча чаралар үткәрелә. Исегезгә төшерәбез, эшләр 1 сентябрьгә тәмамланырга тиеш. Лилия Гайтсин, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда икенче коры фонтан барлыкка киләчәк. Аны 27-нче комплекста Яшь Ленинчылары бульварында урнаштыралар. Исегезгә төшерәбез, майданны реконструкцияләү узган ел башланган иде. Ул вакытта тротуарлар җәелде, территорияны яшелләндерделәр һәм яктырту урнаштырдылар. Бу җәйдә эшнең икенче этабы да бара. Аның кысаларында фонтан төзү планлаштырыла. Ул нинди булачак, хәбәрчебез ачыклады. Икенче чират кысаларында Яшь Ленинчылар бульварын реконструкцияләү 8000 квадрат метрга якын майданда алып барыла. Планда амфитеатр, кафе, җәйге кинотеатр, гамаклы ял зонасы һәм коры фонтан булдыру. Су конструкциясын төзү эшләре июнь аенда ук башланды. А этот фонтан будет связан с природой. И особенность его в том, что он будет располагаться мало того, что рядом с пешеходной зоной на так называемой зеленой зоне, и именно вода из этого фонтана, струя этого фонтана будет гармонично выходить на зеленой зоне. Мондай идея чалларның күңеленә хуш килде. Элек бу территориядә үлән һәм асфальттан башка берни дә булмаган, бульварның үзгәрүенә алар бик шат. Это вообще очень прикольная вещь. Потому что можно пробежать, можно поснимать что-то. Людям очень нравятся такие, особенно с подсветкой, когда эти струи воды подсвечиваются, очень красиво. Очень рада, да. Потому что я здесь уже сколько живу, но эта красота вообще шикарная.
Фонтанны монтажлауны 15 августка тәмамларга планлаштыралар. Су объектын Яш Ленинчылар бульварын реконструкциялауның 2-нче чираты тәмамланганнан соң эшләтеп җибәрәчәкләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Челный водоканал җаваплылыгы шикле җәмгыяте диспетчерлык хезмәтенең кайнар элемтәсендә гражданнарның су белән тәэмин итү һәм су агызу челтәрендә авария хәлендәге хәлләр яисә ачык коюлар турында оператив мөрәҗәгатьләре өчен 53 44 80 шәһәр телефоны белән бер рәттән 8 987 221 79 71 кәрәзле телефоны пәйда булды. Хәзер вакыйга урыныннан фото яки видео язма ясарга гына түгел, аннары аны кайдадыр социаль челтәрләрдә урнаштырган, мобиль телефон буенча оператив рәвештә WhatsApp буенча кайнар элемтә телефонына хәбәр бирергә мөмкин. Бу сигналга һәм проблеманы хәл итүгә игътибар итүне сизерлек тизләтәчәк дип сыныйлар предприятиедә. Республиканың 9 районы арасында иң яхшылары Шолда Автоледи 2021 конкурсының зона этабы узды. Анда 12 хатын-кыз көч сынашты. Катнашучыларга нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде, хәбәрчебез материалында. Хотела доказать, что мы женщины эталон именно того, что мы умеем ездить. Просто мы ездим аккуратно и законопослушно. Нәпне бу 10 ел элек беренче ярышларда катнашу сәбәбе булды дип искә ала Наталья Борисенко. Тәҗрибә булуга карамастан дулкынлануны бүгенге көнгә кадәр җиңү кыен. Барынан да катлауларагы теория, практика белән проблемалар килеп чыкмый ди шул кызы. Практику уж я с детства уже практикуюсь на машинках. То есть с детства играла в машинки, вот, и каталась на велосипедах. Поэтому для меня автомобиль это моя подружка. Монда катнашучылар саны 12, барлык кызлар да үз шәһәрләрендә һәм районнарында узган этап җиңүчеләре, һәм алар бүген Шолда машина йөртү усталыгы буенча ярыштылар. И все это необходимо сделать без ошибок и максимально короткое время. В случае, если участницы показали одинаковый результат, то предпочтение дается участнице более молодого возраста. Барлыгы җиңүче сайлап алынды. Нәкъ менә алар 19 августта Казанда узачак республика конкурсында катнашачак. Лилия Гатина, Диана Мулерова, Ленар Султанов, яңалыклар. Коронавирус ситуациясы буенча республика оператив штабы КамАЗ-СК Хабаровска матчына тамашачылары квотасын арттырды. Элегрәк хәбәр ителгәнчә, эпидситуация аркасында уенны бары 500 кеше генә карый ала иде. Хәзер рөхсәтне 1920 җанатар алачак. Шуңа бәйле рәвештә клуб КамАЗ стадионы кассаларында матч көнендә 12-дән 18-гә кадәр билетлар сатыла. КамАЗ-СК Хабаровск командалары арасындагы уен 31 июльдә 17 сәгатьтә Шолы шәһәре стадионында узачак. Мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. 31 июля в 17:00 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех на матч против команды СКА Хабаровск. Приходи поддержать команду в новой лиге ФНЛ. Билеты без очереди на fckamaz.ru. 0+.